Исәнмесез. Мәгърифәтче язучы Ризаэттин Фәхретдин халыкны фәкыйрьлектән чыгару өчен аны белем, һөнәр белән коралландырырга кирәк. Шул вакытта гына кеше үзен һәм гаиләсен яхшы тәэмин итә алыр ди. Бүген Алтын мираста кунакта 4нче мәктәп директоры Айдар Гарифуллин белән һөнәрләр хакында сөйләшербез. Исәнмесез. Исәнмесез. Чынлыкта да бүгенге көндә һөнәрле кеше югалмый һәм чынлыкта да барлык һөнәрләр дә кирәк. Юкка гына пәйгамбәребез әгәр дә эшсез кешене күрсәң, акча бирмә, аңа балта бир дигән. Чөнки кеше үзе үз хезмәте белән бу тормышта үз җаен табырга тиеш. Борынгы бабаларыбыз хезмәтне сәләтләренә карап сайлый белгәннәр. Берәүләр мишче, тимерче, колайчы булса инде, икенчеләре балта остасы, умартачы булган. Һәм еш кына бер үк кеше беренче һөнәрдә үзләштергән. Өлкән буын тарафыннан тупланган мирас хезмәт аркылы яшь буынга тапшырылган. Менә сезнең мәктәптә укучы балалар хезмәт дәресләрендә нинди һөнәрләр үзләштерәләр? Хезмәт дәресендә генә түгел, бөтен фәннәрдән дә ниндидер хезмәтләр өйрәндерәләр. Чөнки ул мәсәлән математика булсын, алар киләчәктә программистлар булырга, башка фәннәрдә кулланырга өйрәнәләр. Хезмәт дәресенә килгәндә, чынлыкта да инде без кызларга һәм җегетләргә тормышта хуҗа булырга өйрәтәбез. Кызларга, мәсәлән, тормышта хатын-кыз буларак нинди кул эшләре белергә тиеш, алар барсын да өйрәнәләр. Егетләргә инде чынлыкта да ул кол устасы, балта остасы булырга өйрәтәбез. Күбрәк инде алар чынлыкта да агач эшләмәләрен эшкәртү буенча шөгыльләнәләр. Шулай ук монда өстәмә рәвештә бара пластмасс материаллар белән эшләү һәм тимер белән эшләү. Гомумән килгәндә чынлыкта да мәсәлән элек әти-әни үзе баласына бирәдер кол эшләрен. Бүгенге көндә инде әлбәттә замана үзгәрү белән бу әйбер әз генә күбрәк мәктәп илкәсенә кайтып кала. Чөнки чынлыкта да әгәр дә карасак, бүгенге көндә шәһәр шартларында балаларга кол эшләрен өйрәтү бик мөмкинчелек юк. Кызлар, җегетләр атнага 2 сәгать хезмәт дәресләрендә өйрәнәләр. Кызларга килгәндә инде мәсәлән алар шигырьгә өйрәнәләр, тегергә өйрәнәләр. Үзләренә кирәкле мәсәлән аяк-кышлар, кулъяулыклар тегергә, шигырьгә өйрәнәләр. Шулай ук тәмле итеп ашарларга пешерергә өйрәнү технологиясын өйрәнәләр. Егетләргә килгәндә инде монда чынлыкта да агачны матур итеп эшкәртү, кул белән, пычак белән яки станокларда эшкәртү, күбрәк шундый материаллар белән эшлиләр. Һәм шулай ук инде мәсәлән балалар агачта матур итеп бизәкләр төшерү серләрендә өйрәнәләр. Бу агач белән, пычак белән генә кырып түгел, төрле яндыру усуллар белән дә каралтып рәсем төшерү серләренә өйрәнәләр. Алар әзме күпме ниндидер булса эстетик тәрбия алалар. Һәм инде ул менә шушы дәресләр аркылы алар башка балалар үзләренең башка физиологик якларын үстерәләр. Эстетика, мәсәлән, матурлыкны күрә белү, аны ясый белү, аның кадерен белү һәм башкалар. Идел Булгарстанның икътисади яктан бик тиз ныгып китүендә дә һөнәрчелекнең югары дәрәҗәдә булуы хәлиткеч роль уйнаган. Илдә кара металлургия, тимерчелек, кирпеч сугу, таш марту кебек һөнәрләр киң таралыш ала. Таш марты дигәннән мишче һөнәренә генә тукталыйк. Гомергә авыллар мишле булган, ап-ак күлмәкләрен киеп, өйнең турында миш утырган. Ут кызуында пешкән куймаклар, кабартмалар ашап туймаслык әйеме. Менә кайын, имән утының ялкынында кызарып пешкән камыр ризыклары гына шулай тәмле, хуш исле буладыр. Аллаһка шөкер, шушы мөрсәләрне куанып яшәргә җасын, шушы мөрсәләр белән гомер иттек бит. Дөньяларда без үскән заманнарда бит аның газы да юк иде. Утын тапсак, әтиләр утын табалса, минем әтәй сугыш инвалид иде инде. Алар утын тапсалар, шул утыннарны ягып, шушы казаннарда ашарга пешереп, әнәләр уракка киткәндә, буем җитмәс иде шушы казанга. Самавыр бүкәне куеп, самавыр урындыгы куеп, шуның белән ашарга пешереп кыра торганым бәрәкәй иде мен ул чакларда. Менә шушылайлар иттереп, шушы мишләрнең куанычларын күреп яшәдек. Хәзерге көндә дә шушы мишләрдә ипиләр дә пешергәлибез, куймак пешерәбез. Без 3 туган идек. Шул миш башларында тәгәрәп үстек инде. Үй салкын булыр иде инде әнәйләр эшкә киткәчтен. Алар бит мишкә ягып китә алмыйлар иде, кышкы эшләргә киткәндә. Яз көнендә кырымын чистартабыз инде. Оннары кырымын чистарткачтан тагы бейбез. Әле менә хәзер чистартмадык әле, мишем каралып киткән. Шуңа агартып буяп куйым әле дим. Апрель айларына чыккач кына чистартабыз әле кырымны. Жылга бер мәртәбә кырымын чистартабыз. Җәйгә шул апрель айында буяп куйган җитә дә көз көне тагы буйбыз. Оннары кыш көне бит утын ягып торгачтан гел пышырана, карала, кырымнар буяла. Тагы кыш көнендә бер буяп алабыз инде менә.
Менә хәзер мин моны буяп чыктым инде, минемчә бик матур дип уйлыйм инде мин моны хәзер. Акбур белән буйбыз. Эмульсия белән буяр идем дә мин аны. Эмульсияны җуып торырга кирәк. Акбур белән буйбыз да алабыз. Менә аны җибаши дигән нәрсәне бөтен кеше дә аңламый инде, җибаши ясыйбыз. Суны әзгенә онга кайнар су агызып салабыз да, ул опра түгел инде, кайнар суда пешә, камыр шуның суын алабыз да. Акбур белән булгатабыз да менә мөрҗәне шулай иттереп буяп чыгабыз. Üzülüp sağındıra әбием кыймаклары işte kızgan tabasının kulağına oynakları Üzülüp sağındıra әбием kıymakları işte kızgan tabasının kulağına oynakları Мишләрне төзү минем әти бабайдан килгән һөнәр. Әткәй мине 5нче класстан үзе белән ияртеп йөртә башлады. Газ булмаганда, электрлар булмаганда халык шушы Казанда аш пешергән барлык ашау әйберләрен миштә бәрешләр, ишпишмаклар, кыстыбыйлар, кыймаклар пешергәннәр. Татар халкында миш семьяны туйдыру өчен туйдыручы булган инде ул. Мишне күңел биреп эшләсәң, чын күңелдән миштә әйбәт була, суыру да әйбәт буланың. Төтен юлларын мишнең кырыннан әйләндереп йөртәсең инде, җылысы әйбәт чыксынга инде. Эшли старасың һәм бөтен искәлекләрне өйрәнәсең инде. Газлар кергәннән соң инде менә авылда күп кенә кешеләр мишләрен сүттеләр. Кирәкми дип. Менә хәзер менә яңа йортларда кешеләр миш чыгарттыралар инде, миш чыгарттыралар. Элеккеге ниләр гырыф-гадәтләр безнең кире кайта менә хәзер авылларда. 19 яшь идем миңа 2007 елына инде киттем Казанга укырга кереге. Укырга кере алмагач, соңыдан яни әйтте нәрсә эшлисең кирәге авылга кайтабыз инде диде. Мен әйтәм кайтасы килмәй әйтәм, авылда бер эш тә юк дидем инде шулай. Инде вот Казанда нәрсә эшлисең соң диде инде. Мен әйтәм мен инде каменщик булып эшкә беткеремен дигән инде ана шулай неге вот каменщик образование бар иде инде. Соңынан каменщик булып эшли башлаган. Авылда утырганда 1 ел тирәсе каменщик булып эшләп җиргәч инде беренче мишне салдым. Аның вот кызык историясы да бар инде. Бик яхшы тартмады инде. Соңыдан ниткәч әйбәтләп куйдым иртәгәсен бит килеп, яхшы итеп тартып китте инде. Хәзер менә шушындай мишләр тәмин салам инде. Үзем как бы отка карап утырга яратам инде. Мин ул тынычландыра, нидәм бит инде шундай как бы. И Казанда кладка саларга бирәтләр менә Фәрит абый инде. Соңына вот Каримуллин Рамил абый хәзер инде ул инде бу дөньяда юк инде. Аларга бик зур рәхмәт. Минем бик яхшы укытучылар дип әйтсәм дә булар. Шулай вот кызыксынып китеп, ташит итәргә өйрәндем, нитәргә. Үзем как бы рәсем эшләргә дә нитәм яратам инде. Иң беренче рәсем эшләмим мин. Килгәндә сала башлыйм. Минең анда әле пока чертеж белән эшләгән юк минеке. Примерно гына нитәм сала башлыйм. Кичтән кайтып киткәндә карап торам да, булай итеп саларга бит кирәк икән дип иртән киләм дә, инде бит икенче төрле итеп сала башлыйм. Төтеннең кайда киткәнен белсәм, шул инде пешлекнеке секреты дип әйтер идем. Мин үзем неләр обучениелар үткәрәм инде, неге инде шундай мисалы буенча 3 укучы бар инде. Кемнәргә мисалларга өйрәнәсләр бит килә, үткәсенә мисалларга өйрәтәм барысында 5-6 ай бит тирәсе дингә бит килдем инде. Мөселманнар бит килсәләр, бит яхшы булай, алар белән эшләү дә, алар алдашмыйлар, нетмиләр инде, шуңа алар белән эшләү җиңелрәк. Гел кайын агачы яксаң бит инде, ул анда тыгыла бит инде, анда смола битегән инде, ансы бар. Шуңа усактыр, или юкан да ана шундай ниләр ягырга кирәк инде. Бу өлештә инде
не болашак, майка болашак инде, не инде анда посуда жуырга инде, кол жуырга анда. Буякта столешница була инде, мен мында үстел инде. И вот что самовар болашак менә, вот мында самовар, вот коенчаклар инде. И эне самоварның вот түтүнө мында вот кереп бит китешек инде ансы. И не газ да куярга була, вот мында вот кисеп инде газовый плитада вот куярга була белекейне генә инде. Мында шашлык вот пешерергә инде. Шашлыктар, иттер, нейтерге була, жарыт итерге инде, утта инде. Аналары мында вот казан болашак. Вот казанда вот плов турында, хоть нәрсә вот пешереп алырга була инде, аш турында нидер. Анасы монсы авыл мише типте әйтергә була инде ансы. Ниләр бәлешләрендә вот нейтерне пироглардан эпи вот пешерергә инде. Бу бәлештә инде вот коптильне вот булачак инде, анда балыктыр, иттер коптить итәргә вот була, казларында тавыктыр шундай ниләрен иттән инде. Барса хоть итмәндә овощами хоть нинди вот коптить итеп алырга вот була инде. Астан жагасында өстә бу бәлештә анда не бар инде? Инде анда плита бар инде. Плита өстенә опилка салып инде, ул вот кызгач анда вот төтен булачак инде. Мында утындыкы инде. Мында опять-таки утын куярга инде эшләп куйдык инде ансында. Менә әле генә бик матур миш һөнәре турында сюжет карап киттек. Шәхсән үзегезнең миш чыгарып, кирпич тотып миш чыгарганыгыз бармы? Шәхсән үземнең мишне чыгарганым юк, ләкин кичкенә чагымда, әле авылда мәктәптә укыган вакытта мишне чыгаручыга булышканым бар. Гомумән әйтәсем килә, менә чынлыкта шәхсән минем үземә ул мишләр бик җитми. Ни өчен дигәндә, чөнки мәсәлән кич элек авылдан кайтканда һәрбер өйдән төтен чыгардырый, аның хуш исләре, андый матурлык, миш булгач инде, миш яккач һәрбер кеше таба ашап пешерә. Ә инде бүгенге көндә чынлыкта да бигрәк тә яшь буынга минемчә бу әйбер җитеп бетми. Чөнки ул менә ул мишнең янып торуына гына карап тору да ул бик зур стрессны бетерә торган әйбер иде. Ә бүгенге көндә ул әйбер юк, шуңа күрә чынлыкта да мин аны бик нык сагынып искә алам ул вакытларны. Безнең үзебезнең миш нәкъ өй уртасында торадыр. Инде анда елга көнгә бер тапкыр ягалар иде, салкын көндә 2 тапкыр, һәм мишнең һәрбер үзенең өлеше бар иде. Азбут дигән өлеше бар иде. Анда инде көн сайын кирәк була торган әйберләр торадыр. Шарпа һәр вакыт коры килеш, анда безнең бияләйләр, кирәк ярак әйберләр. Ә инде аннан соң аның кырыенда барадыр казан өлеше, казан өлешендә һәр вакыт су салып куядыр иде, мишне томалагач ул суны җылтып чыгарадыр, һәр вакыт кайнатылган су буладыр. Әгәр дә су салырга онытсаң, казан кызып китсә әлемдә ачуланалар иде безне, нигә су салмадыгыз дип. Һәм инде тагын бар иде аның миш арты. Ул миш артында инде элек әби бабайларыбыз менеп аркаларында җылтып йоклыйлар иде, ләкин инде без үскәндә анда күбрәк шул мендәрләр, юрганнарны гына шунда өстә тотып җылыда тоталар иде. Яки анда мәсәлән безнең итекләребез юешләнеп кергән итекләрне дә шунда куеп киптерәдер. Яраткан эшең булу зур бәхет. Бу бәхет сезне дә читләтеп бетмәсен, укучыларыгыз илебезгә кирәкле кешеләр булып тәрбияләнсен. Мәктәптә алган белемнәре белән тормышта кирәкле һөнәр сайларлар дип ышанам. Рәхмәт, чынлыкта да бүгенге көндә килгәндә балаларны чынлыкта да җәмгыятькә, тормышка яраклы итеп тәрбияләргә кирәк. Һәм инде чынлыкта да монда мәктәп кенә түгел, менә бу миш ничек безнең җәмгыятьне җыйган халыкны, монда да инде шулай бергәләшеп, гаиләләр белән, әти-әниләр белән, әби-бабайлар белән, мәктәп укытучылары һәм балалар бергәләп эшләгән вакытта гына без аларны чынлыкта да тормышка яраклы, кирәкле һөнәр тапкан кешеләр итеп тәрбияләшәкбез. Һәм инде чынлыкта да кеше иң мөһиме нинди генә һөнәр сайламасын, ул әгәр дә шушы һөнәре белән кешегә файда китерермен дип шул максатны куеп эшләсә, ул чынлыкта да үзенең эшләгән эшеннән тәм табачак, һәм инде ул нинди генә эштә булмасын, ул үз эшенең профессионалы булачак. Менә шуны онытмаска кирәк, һәм куйган максатларына аларның ирешеп, үзләренең теләкләренә ирешеп, үз максатларына, үз офыкларына барып җитүенә теләп калабыз. Үзең эшләп карап, тырышып кына хезмәткә өйрәнергә була. Хезмәттә генә чыдамлылык һәм җинаклык кебек сыйфатлар тәрбияләнә. Һәрберегезнең эше җимешле булсын. Сау булыгыз.